Марый халкының музыка уен кораллары. Сәлам, дустым! Бүген мин сине Марый халкының милли музыка кораллары белән таныштырырга телим. Марый халкы турында ниләр ишеткәнең бар? Мин сине аларның сәнгате белән таныштырырмын. Әлегә син ак кәгазь бите, кара һәм төсле карандашлар ал. Марыйлар бик сәләтле халык. Борынгыдан җыр биюгә оста булганнар. Аларның бик кызыклы музыка уен кораллары бар. Без синең белән сурәткә төшерәчәк беренче инструмент гөслә. Әйдә, минем белән бергә 3 почмак яса, аңа озын тигез кыл һәм кыскарак дулкынлы кыллар өстә. Шәп чыга. Гөслә марый телендә күсле яки карш була. Бу Марый халкында бик күптәннән булган музыка коралы. Музыкантлар гадәттә гөсләрне тезләренә куеп уйныйлар. Остараклар аны бии-бии дә чиртә ала. Гөслә кебек музыка коралында уйнаучылар халык арасында бик зур ихтирамга ия булган. Әйдәле, икенче инструментыбызга күчик. Бу музыка коралы шувыр дип атала. Авылларда әлеге музыка коралы бик еш яңгыраган. Борынгы марыйлар аның тавышы тылсымга ия булуына ышанган. Ул бит чыннан да тыңлаучыларны тылсымлаган. Аннан чыккан көй бөтенесен күңел ачарга һәм биергә мәҗбүр иткән. Әйдәле, бу ике музыка коралын буяп җибәрик. Син әлегә төсле карандашларыңны ал. Ә мин сиңа бу музыка коралларының тарихын сөйләрмен. Имештер, бик борынгы заманнарда Ходай белән шайтан сүз көрәштергәннәр. Халык кемне ярата икән? Ходайнымы, шайтаннымы? Сүз көрәштереп дөреслекне таба алмагач, алар музыка коралы уйлап табарга булалар. Шайтан шувыр уйлап тапкан, ә Алла гөслә ясаган. Марыйларга күбрәк гөслә ашаган. Шайтанның моңа бик ачуы килгән. Ачуыннан ул гөсләнең уртасына тишек тишкән. Тишеге булгач, гөслә тагын да яңгыравык булып, тагын да матуррак уйный башлаган имеш. Беләсеңме, безнең рәсемебезгә бер шәп бәрмә уен коралы җитми кебек. Әйдәле, барабан ясыйк. 2 түгәрәк сызда аларны 2 сызык белән тоташтыр. Менә сиңа барабан. Марыйларның үз барабаннары бар. Алар аны тумыр дип атыйлар. Марыйлар үз барабаннарын матур милли бизәкләр белән бизи. Әйдә, без дә аңа бизәкләр истик. Элекке заманнарда барабанны җыеннарда, шау-шулы бәйрәмнәрдә халыкны чакырыр өчен кулланганнар. Мәктәптәге кыңгырау шалтырату кебек. Хәзер, дустым, әйдәле, сыбызгы курай ясап карыйк. 2 озын параллель сызык сызда азагын түгәрәк белән тоташтыр. Өстенә 4 яки 6 тишектә төртеп куй. Сыбызгы марыйларда шыял төш була. Марый теленнән сызгыру дип тәрҗемә ителә. Борынгы заманнарда бу музыка коралында кырларда һәм болыннарда көтү көтеп йөргән көтүчеләр уйнаган. Әйдәле, барабаныбызны һәм сыбызгыбызны буяп җибәрик. Марыйлар дини юлалар үтәгәндә дә, бәйрәмнәрдә дә, көндәлек тормышта да музыка уйнарга бик яраткан. Нәкъ менә шуңа күрә милли уен кораллары бүген дә халык мәдәниятының бик зур һәм күркәм символы булып кала. Дустым, син дә бу музыка коралларын ишетү бәхетенә ирешерсең дип ышанам. Бүген син алар турында бик күп мәгълүмат алдың. Марый халкының музыка кораллары турында белү, аларны ясау сиңа ошагандыр дип өметләнәм. Минем белән булганга рәхмәт. Сау булып тор.